Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбер темалар турында. Зәббір йортында яшәүчеләр һәм медицина күлияты студентлары уңышсыз күршелек аркасында проблемалар кичерә. Моның сәбәбе нидә? Узган елга йомгак ясадылар һәм 2023 елга планнар билгеләделәр. Энергетик мәдәният йортында Тукай районы алдынгычыларының традицион слеты узды. Зәббір йортында яшәүчеләр һәм медицина күлияты студентлары уңышсыз күршелек аркасында проблемалар кичерә. Торак йортта яшәү һәм медицина белеме алу өчен шартларның туры килмәве чолылар арасында каршылыклы хәлләр тудыра. Толырак безнең материалда. Зәббір бинасы күп фатирлы торак йорт статусына ия. Шул ук вакытта шәһәр администрациясы бинаның бер өлеше медицина күлиятенә тапшырган. Кешеләргә медицина күлияте белән күршеләр булырга туры килә. Йорт буенча җаваплы Оксана Пайгозина проблеманың күптәннән борчуы турында сөйли. Проходимость учеников очень большая. Получается, они вот пришли на пару, человек 75, отсидели, ушли. Пришли другие 75 человек. Мы, жильцы, все это наблюдаем. У нас постоянная грязь в подъезде. Двери у нас подъезда не закрываются. Мы даже обезопасить себя не можем. Даими ашык подъезд ишекләре өйне суыта ди йортта яшәүчеләр. Кеше күп йөрү сәбәпле домофон урнаштырмыйлар. Эскәмияләр һәрвакыт буш түгел. Парковкада да урыннар җитми дип зарлана чалылылар. Каждый ученик приезжает на своей машине. Машину вообще негде поставить. Мондагы лифт шулай ук күп сандагы кешеләргә хезмәт күрсәтү өчен каралмаган. Ул еш кына эшләми ди чалылылар. В том году, получается, было. Ездили на лифте со сломанным движком. Как он еще, этот лифт, не упал, я не знаю. Медицина күлияты студентлары үзләре дә уңайлырак һәм иркенрәк бинага күченергә хыяллана. Мы бы очень хотели новое здание. Мы знаем, что приносим некоторые неудобства, но мы стараемся как-то их уменьшить. Мы бы были не против хорошего здания, большого, чтобы у нас было побольше места. Было бы лучше, я думаю. Медицина күлияты вәкилләре аңлатканча, йортта да клиника бүлеге бар. Башкача әйткәндә, студентлар өчен монда практик дәресләр үткәрелә. Медицина күлияты ихтыяҗ зур булган уку йорты санала һәм хезмәткәрләргә дә иркенрәк бинага күчү турында өметләнә. У нас очень хорошее оснащение, роботы-симуляторы, новейшее оборудование, но площадей у нас не хватает. Да. Хотелось бы, конечно, большое, хорошее здание. Шәһәр хакимиятендә бу проблема әле берничек тә шәрехләнмәде. Шалылылар аларның үтенечен ишетерләр һәм студентларга башка бина бирерләр дип өметләнә. Айзилә Шәймөхәммәт, Рузалия Фәхретдинова, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Узган елга йомгак ясадылар һәм 2023 елга планнар билгеләделәр. Энергетик мәдәният йортында Тукай районы алдынгыларының традицион слеты узды. Чара кысаларында иң яхшы хезмәткәрләрне бүләкләү тантанасы да булды. Айзилә Шәймөхәммәтова теманы дәвам итәчәк. Слетның барлык кунакларын өчен авыл каршы алды. Ул энергетик мәдәният сараенда милли мәдәниятләр елы кысаларында барлыкка килде. Бер урында Тукай районының традициялары һәм күп милләтле халкы турында белергә мөмкин иде. От хлеба никто никогда не отказывался. 2022 ел Тукай районы өчен бөртеклеләр уңышы буенча рекордлы ел булды. Ул 187 мең тоннадан артык җыелган. Шикәр чөгендередә лидерлыкта 128 мең тоннага якын. Яшелчә уңышы да яхшы иде. Республикада итнең 36% Тукай районында җитештерелә. Быелга планда темпларны акырнайтмау гына түгел, эре логистик үзәк булдыру да бар дип билгеләп үттеләр алдынгылар слеты кысаларында. Мы уже получили поручение президента. Планирует вложить 20 миллиардов на логистический центр. Это в России крупный логистический центр. Будет расположен на 400 гектаров. Ну а также инвестиции в совхоз Ворошиловский, агрофирма «Аняк». В то же время железнодорожный узел. Появился новая площадка для складирования нерудных материалов. Яңа сәнәгать мәйданчыгы булдыру нәтиҗәсендә өстәмә эш урыннары да барлыкка киләчәк дип билгеләп үтте Тукай районы башлыгы. Бүгенге көнгә инвестицияләргә әзер 9 резидент бар. Чара кысаларында йомгак ясап кына калмыйча, үз эшләрендә иң яхшыларны да бүләкләделәр. Алар арасында автобус йөртүче Фарсан Насиров та бар. Аның стажы 20 елдан артык. Төрле вакытта погоданың исенә карап инде авырлыклар, юлларга, ниләргә. Алай
ник кірдім мекен, ник ішлем мекен водитель деп үкініп. Сәхнәгә иң яхшы комбайнчылар, механизаторлар, машина йөртүчеләр, укытучылар, терлекчеләр, табиблар күтәрелде. Һәр вакыт безнең хуҗалык иң беренче урында булды. Беренче урыннарда бара, күпчелек буенча беренче урыннарда бара. Безнең хуҗалыгыбызның җитәкчесеннән тора инде күпчелеге. Безнең хуҗалыгыбызның җитәкчесе яшь, энергичный кеше. Без аңа ул хуҗалыкны алып барганга рәхмәтебезне генә әйтәбез. Бүгенге көндә төп максат яңа эш урыннарын булдыру. Нәкъ менә шуңа күрә якындагы елларда Тукай районында эшсезлек көтелми дип билгеләп үттеләр слет барышында. Айзилә Шәймөхәммәтова, Ленар Султанов, яңалыклар. Шолда капиталь ремонттан соң Югышлы авырулар хастаханәсенең А блогын ачу тантанасына әзерләнәләр. Бу хакта бүген шәһәр мэры Наил Мәхдиев хәбәр итте. Шулай ук мэриядә узган аппарат киңәшмәсендә коронавирус, ОРВИ һәм грипп белән бәйле вазгыять хакында да фикер алыштылар. Югышлы авырулар хастаханәсен капиталь ремонтлау дәвам итә. Эшләр 2018 елда башланды. Алар этаплап алып барыла. Инде В1, В һәм Б ремонтланган, тиздән А блогында да эшләр тәмамланачак. Блока мы договаривались и с министром, и с руководством компании «Евростиль» о том, что начало февраля, 6 февраля он должен быть полностью завершен. В установленном порядке необходимо передать его для дальнейшей эксплуатации. Уже все работы необходимо организовать на следующем блоке Г. Ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсендә һәм икенче хастаханәдә вакытлыча йогышлы авырулар бүлекләре шулай ук бер провизор госпиталь штат режимында эшләвен дәвам итә. Пандемия башланганнан бирле шәһәрдә 28 меңнән артык COVID-19 очрагы теркәлгән. Гриппка һәм ОРВИга килгәндә узган атнада гына да шәһәрдә кискен респиратор вирус инфекциясенең 4 меңнән артык очрагы теркәлгән, 44 чаллылыга грипп диагнозы куелган. Заболевшие, особенно в детских коллективах, в школах, им дано право при отсутствии 20% детей, они могут пойти на разобщение. Этим директорский корпус пользуется, и это правильно. Чем ходить в школу больными, лучше пусть отлежаться, пролечиться, и тем самым мы прорвем цепочку процесса. Әлеге авыручылар саны эпидемия бусагасыннан 24,3%-ка кимрәк, тик бик иркен әйергә ярамый дип исәтә табиблар. Авыручылар санының февраль башында артуы фаразлана. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Чистота первозданной природы, целительный воздух, спокойствие леса, Камское море, санаторий Шифалысу и Жминводы в Татарстане, Ижовские минеральные воды, лечение, отдых совсем рядом. Для всей семьи на все времена. Требуются водители категории С. Зарплата от 60 тысяч рублей. 6-дневный рабочий график. Бесплатный завтрак и лаунч-бокс в дорогу. Иногородним сотрудникам предоставляется жилье. Телефон 8 919 626 30 70. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31.